Сәлем баршаңызға да сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Спорт турында иң кызыклы һәм иң үзенчәлекле тапшыруны карарга телисез икән, тизрәк безгә кушылыгыз. Бүгенге уеныбыз башлана. Ләкин баштан әйдәгез командалар белән танышыйк. Сезнең командагызның исеме ничек? Җитез! Җитезләр, димәк, алар бик тиз булырга тиеш. Ә сезнең? Зирәк! Зирәк, димәк, бу команда стратегия белән җиңәргә җыена. Кем җиңәчәк? Тиздән карарбыз. Беренче тур. Беренче турны башлыйбыз. Командалар инде стартта, ә мин кагыйдәләрне аңлатам. Һәр команда каршында бер клюшка һәм бер туп. Алар клюшканы алып, тупны кегельләр тирәсендә әйләндереп узарга тиеш булалар. Кегельләр төшәргә тиеш түгел. Кайсы команданың кегельләре күбрәк төшә, шул команда җиңелә. Мин стартка барам һәм мин сызгыргач, беренче уенчылар алга бара. 1, 2, 3. Киттек. Әкрен генә барыгыз, кегельләрне төшермәгез. Бер уенчының тубы ычкынды. Әлегә җитез командасы тизрәк бара. Зирәк, зирәк. Бер кегле төште. Зирәк командасының -1 балл булды аларга. 2 кегле төште. Әлегә җитез командасы җитезрәк. Булмады, бер кегле төште. Җитез командасы үзенең икенче уенчысын ашыктыра. Бу арада җитез командасының тагын бер кеглесе төште. 2-гә 2 булды. Санап барабыз. Әйдәгез, җитез, җитез, җитез. Ә без зирәк, зирәк, зирәк. Булды, 3нче уенчыга клюшка китә. Зирәк командасы алга чыкты. Зирәк командасы бик тиз бара, әкрен бул, кегелләрне төшермә. Һәм 2 командада тигезләште. Кызлар алга киттеләр һәм хәзер бар нәрсә хәл ителәчәк. Җитез командасының тагын бер кегле төште. Тигезләнде исәп, чөнки Зирәк командасының да бер кеглесе төште. Шул ук вакытта җитез командасының тагын бер кеглесе төште. 4-кә 3 булды. Җанатарлар ярышы да башланды. Һәм Зирәк командасының тагын бер кеглесе төште һәм 2 команда да финишка килеп җитте. 2 команда да финишка кадәр килеп җитте, ләкин без кегельләрне саныйбыз дип сөйләштек. 2 команданың да 4-шәр кегле төште. Димәк, бу уенда исәп 1-1. Беренче турдан соң исәп 1-1. Без икенче турга күчәбез. Һәрбер команда каршында бер туп тора. Алар бу тупны аяклар арасына кыстырып, сикерергә тиеш булалар. Әнә теге таякны әйләнеп узалар һәм кире кайталар. Кайсы команда беренче булып финишлый, шул җиңүче була. Мин сызгыргач башлыйбыз. 1, 2, 3. Зирәк командасы бик тиз алга чыкты. Әкрен булыгыз, егылмыйбыз. Әйдә, икенче катнашы тизрәк. Сез әлегә алда. Җитез командасының әле беренче катнашчысы гына сикерә. Һәм хәзер туп икенчегә күчте. Зирәк командасы һаман алда. Минемчә, аларның җанатарлары ныграк кычкыра. Һәм кызлар тигезләште. Әйдәгез, 3нче катнашчы алга чыкты.
Toplar ышкынып кына тора. Жетіз командасының тубы ышкынды. Кем тезрәк, зирәкме, жетізме? Әкрен йығылмайбыз. Һәм 4-нче уенчылар киттеләр. Никтер жетіз командасының тубы гел ышкынып кына тора. Юк, зирәкнеке дә икән. Әйдәгез, кызлар. Менә бит жетіз командасы да алга чыкты. Зирәк командасы күбрәк борчыла, ахрысы чөнки ныграк кычкыралар. Әйдәгез, алардан калышмыйбыз алардан. Әйдәгез, жетіз. Зирәк. Жетіз командасы бу турда беренче, димәк, исәп 2-1. Уен бигрәк кызу бара. Без 3-нче турга күчәбез. Күргәнегезчә, беренче уенчылар әлегә стартка әзерләнәләр, һәм аларның куллары буш. Әнә тегендә йөгереп, алар тупларны алырга тиеш булалар һәм кире командаларына кайталар. Тупны алар, икенче уенчы белән бергә тотынышып, тагын йөгереп узарга тиеш булалар. Аннары алар үзләре белән 3-нче уенчыны алалар, аның кулларында инде туп бар, һәм соңыннан 4-нчене. Шулай 4-се бергә йөгереп узалар һәм кире финишка кайталар. Кайсы команда беренче була? Шул җиңүче. Мин сызгыргач башлыйбыз. 1, әкрен, фальштартсыз. 1, 2, 3. Жетіз егетләр баралар, баштан 2 уенчы йөгерә. Зирәк командасы бераз гына тизрәк бара. Жетізрәк булыгыз. 3-нче уенчыны алалар. 4-нче уенчы әкрен. Туплары ышып китте. 1, 2, 3 киттек. Командалар бик тиз баралар. Һәм әйдәгез, тизрәк. 2 команда да бер вакытта килде. Димәк, 3-нче турда да дуслык җиңде. Без 4-нче турга әзер. Әлегә исәп 3-2. Жетіз командасы бераз гына алда, ләкин бар нәрсә дә үзгәрә ала. Беренче уенчыларның кулларында кыршаулар һәм туплар әзер килеш тора. Алар хәзер буш кыршаулар белән тупны алып барырга тиеш булалар һәм әнә теге таякны әйләнеп узарга тиеш булалар. Кайсы команда беренче килә? Шул җиңүче. Без башлыйбыз. Әзермесез? Әйе диләр, димәк башласак була. 1, 2, 3. Иң мөһиме тупны ышкындырмаска. Зирәк командасы чыннан да зирәк, тупны башка алып бара башладылар. Әйдәгез, тизрәк. Туп гел ышкына. Бөтен авырлыгы шунда инде аның. Инде 3-нче уенчылар да алга киттеләр. Зирәк командасының тубы бигрәк ерак ышып китте. Ышып китте тубың. Бу арада жетезнең 4-нче уенчысы башлый бу этапны. Әкрен генә бара, тупны ышкындырмаска тырыша. Һәм әйдәгез, кем сезнең 4-нчесе? Команда булыша. Һәм бу арада жетез командасы инде финишка якынлаша. Уен тамам. Жетез командасы җиңүче. Командалар әзер, димәк, киләсе турга күчсәк тә була. Уенчы йөгерә, менә бу күпер аша уза һәм бер кегелне ала.
Аны ул кире күпер аша йөгереп чыккач, менә бу кыршауга куя һәм бу турны икенче уенчы башлый. Шулай чиратлашып, барлык кегельләр бу кыршауларга күчәргә тиеш булалар. Кире кайтарам һәм командалар янына барам. Дуслар, сез җиңәргә әзерме? Алайса бөтен кешене җиңеп чыгыгыз. Чөнки без бу турнада башлыйбыз. 1, 2, 3. Җитез егетләр киттеләр, бик тиз баралар. Беренче кегелләр инде урыннарында. Әйдәй, икенче уенчылар тизрәк башлагыз, көтеп тормагыз бер-берегезне. Сезгә җиңәргә кирәк, дуслар. Өченчеләр инде әзерләнеп торалар һәм киттеләр алга. Әлеге ике команда тигез бара. Һәм соңгы уенчылар киттеләр. Кызлар сакланып кына баралар. Һәм кире. Бу уенда да дуслык җиңде. Ә нәтиҗәләрне без берничә секундтан ясарбыз. Уенга нәтиҗә ясарга вакыт җитте. Бу уен чыннан да күңелле һәм мавыктыргыч итеп узды. Барлык катнашчылар да афәриннәр. Бу уенда җиңүче җитез командасы. Ләкин барлык катнашчыларны да котлыйбыз, чөнки Зирәк командасы да үзләрен бик яхшы күрсәттеләр. Безне кунак иткән өчен Балакай балалар бакчасына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз! Ничек сезгә, дуслар? Ошадымы бүгенге уен? Әйе. Сез чыннан да бик зирәк икән. Кайсы тур сезгә күбрәк ошады? Нәрсә эшләү күбрәк ошады сезгә? Кегелне алу. Кегелне алу, соңгы тур димәк. Сиңа кайсы күбрәк ошады? Син бигрәк җитез булдың. Хоккеймы? Хоккейны яратасың бугай син, шулаймы? Хоккей белән шөгыльләнәсеңме соң үзең? Шөгыльләнәм. И футбол. И футбол белән шөгыльләнәсең. Спортсменнар бармы тагын арагызда? Син спорт белән шөгыльләнәсеңме? Әйе. Нәрсә эшлисең? Тупны ыргытам. Тупны ыргытасыңмы? Син нәрсә эшлисең? Спорт белән шөгыльләнәсеңме? Гимнастика беләнме? Гимнастика белән шөгыльләнәсең. Шулаймы? Син нәрсә эшлисең? Мин йөгереп йөрим. Йөгереп йөрисез. Димәк, сез барыгыз да чыннан да спортсменнар. Икенче юлы килгәч җиңәрсезме? Әйе. Җиңәрбез диләр, димәк, икенче юлы да без алар белән очрашырбыз. Кызлар, шундый матурларсыз. Сезнең командагыз чыннан да дус һәм җитез булды. Шуңа күрә җиңгәнсез сез. Ошадымы соң үзегезгә? Әйе. Кем сезнең арагыздан тизрәк булды? Ничек уйлыйсыз? Кем тизрәк иде? Без. Сезме? Бөтенегез шулаймы? Чыннан да җитезләрсез. Спорт белән шөгыльләнәсезме соң? Әйе. Нишлисез? Мин йөрим биюгә. Биюгә. Син нәрсә эшлисең? Хоккей уйныйм. Хоккей уйныйсыңмы? Чыннан. Карагыз әле, чыннан да уңган кызларсыз. Шуңа күрә сезнең командагыз җиңгән. Мин сезнең егетләрегезгә көнләшәм дә бераз. Шуңа күрә сез зур афәриннәр, сезне чын күңелдән котлыйм. Шатмысың сез? Әйе.